Альбина апай, мен сізні білем бит. Сіз Тылсым бикәдә тышқанны уйнадығыз. Тышқан түгел, тиенні ойнаған едім. Біз, хатırlайсың ма, біз анда 2 тиен қызы, біз дуэт деп жырлап берген едік. Міне, дұрыс, сен мені дұрыс еске түшірдің, Сұлтан. Актер болып неше ел эшләдегез инде? Бик көп еллар эшлеменде мен, Сұлтан, 15 ел бар да бар, Аллаға шүкір. Менә шушы иң беренче театр училищесын бетереп, қолыма диплом алып, менә шушында безнең театрыбызның баш режиссеры Ринат абый мине ничек шушы театрга эшкә чакырды. Менә шул еллардан бирле шушы театрда рәхәтләнеп, армый-талмый эшләп ятам. Аллаға шүкір. Режиссер яки сценарист булыр идегезме? Юк, минем режиссер булганым юк, чөнки мин бит артист кеше. Артист кеше ул режиссер була алмый. Режиссер булып туарга кирәк. Режиссер булу ул аерым бер зур талант. Һәм шулай ук сценарист булу да. Анда бит язу, сызу, синең язырга осталыгың булырга тиеш. Ә без актерлар режиссер куйганны үтибез. Режиссер безгә нәрсә әйтә? Біз актерлар аны сәхнәдә режиссерга охшый торган иттереп, менә сезнең кебек нәни тамашачыларга охшый торган иттереп, без уйнарга тиеш. Сәхнәдә сүзләрне оныткан бармы? Беләсезме, менә берсендә шулай булды. Спектакль вакытында минем анда зур гына сөйли торган монолог дип атала инде ул артистның. Синең текстың зур була. Менә шул текстымны сөйли башладым да, һәм ул вакытта минем залда утыра иде кичкенә улым. Ул әлбит кичкенә иде, дәвәнисе белән утыралар идиләр спектакль карап. Һәм менә шул монологны мин сөйлим бит инде халыкка карап. Һәм ул нәрсәдер әни дип нәрсәдер кычкырып җибәрде. Мин шул аның тавышыннан каушап, ничектер югалып калдым. Һәм менә минем андый вакытта инде актерлар әйтәләр ак кәгазь дип. Менә шул текстым башымнан очты да чыгып китте. Нәрсә дип әйтергә дә белмим, нәрсә турында сөйләгәнемне дә белмим. Шуннан соң бераз гына хайран гына пауза тотып, шулай итеп уйланып утырганда, минем инде янда уйный торган партнерым аңлады. Минем нинди хәлдә калганымны. Һәм син бит әле менә сәхнәдә уйнаганда үзеңнең текстыңны гына түгел, репетициялар вакытында синең партнерларыңның да текстлары автоматик рәвештә ятланып бетә. Һәм ул миңа дип шулай әйтеп куйды да, дип аңлап алып, исемә төшереп, яңадан менә шулай сөйләп киттем. Менә шундый вакыйгалар була. Актриса булу өчен ничә ел укыдыгыз? Мин актриса булыр өчен 4 ел Казан театр училищесында укыдым. Безнең мастерларыбыз Илдар абый Хайруллин иде. Бәлкем син аны беләсеңдер дә әле. Камал театры артисты, шулай бит. Һәм икенче мастерыбыз безнең ул Тинчурин театры актрисасы Тәслимә Файзуллина иде. Ул инде кызганычка каршы безнең арабыздан китеп барды. Һәм аннан соң инде тагын 5 ел мин мәдәният һәм сәнгать университетында укыдым. Менә шул. Иң яраткан ролегыз нинди? Яраткан рольләр күбалар. Менә соңгы елларда иң яраткан рольләремнең берсе, менә син әйттең бит әле кролик Эдвардны карадым дип. Менә шул Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте спектаклендә мин Сара Рут ролен бик яратып башкарам. Мин аны шундый сагынам, озак кына уйналмый торса юксына башлыйм ул ролемне. Аннан соң без менә син әйттең, шулай ук озын-озак балачакны да карагансың, шулай бит. Менә анда Ак йолдыз ролен бик яратам. Шулай ук ул миңа бик якын. Һәм мондый рольләр күп, бихисап. Алар барысы да күңелгә якын. Авырган вакытта артист нишли? Артист кеше өчен авыру катгый тыела. Артист авырырга тиеш түгел. Әгәр дә артист авырый икән, ул үзенең авырганын тамашачыга сиздерергә тиеш түгел. Һәм спектакльләрне артист авырый дип отменять ителергә, спектакльләр шулай ук кичектерелергә тиеш түгел. Алар уйналырга тиеш, әйе. Ләкин була, әлбәттә, тормыш булгач төрле хәлләр була, авырып киткән вакытларда була. Ләкин артистлар, алар шундый дивана халык, алар авырсалар да сәхнәгә чыгалар. Чыгалар һәм уйныйлар. Сәхнәгә чыгасың, менә мин мәсәлән, минем белән бер шундый вакыйга булды. Мин югары температура белән килдем, спектакль уйнарга дип, даруларымны эчтем дә, бизәндем, ясандым, матур күлмәкләремне кидем дә, үләм,
ничек уйнап чыгасы дип, сәхнә янына барып бастым. Үземнең шигырь вакытым җитүгә, мин инде елмайып, мотор иттереп, бүтән авыруларымны онытып, сәхнәгә чыктым. Сәхнәгә чыккач бөтенләй дә онытылды. Шуннан соң үземнең шушы спектакль бетте, алкышлар булды, сәхнә ябылды. Һәм мин тагын менә булай иттер. Оф, үләм дип кайтып киттем. Менә артист кеше шундыйрак буладыр инде ул. Рәхмәт ялсын. Миңа бик ошады сезнең сүзләр. Хәзер инде мин беләм, актер, актриса булырга нәрсә ул шундый. Үзеңә рәхмәт, Солтан. Мин дә сине беләм, сиңа да. Мин синең иҗат юлыңны беләм. Мин сине кечкенәдән хәтерлим. Шуңа күрә сиңа да зур уңышлар, зур үрләргә ирешергә язсын сиңа. Һәр вакытта шундый акыллы бул, шундый мөлаем бул, шундый тәртипле, шибәр егет булып үсеп җит, ярыймы? Давай, пока, Вербиш.